MTV. Хыял, нинди ләззәтлесең. Ташламыйсың мине һич кайчан. Муса Җәлилнең әлеге шигырь юллары күпләребезгә таныш. Хыял, һәр кешедә дә була торган, безне алга чакырып тора торган серле бер күренеш. Топ-клип хит парады резидентларының иң зур хыяллары нинди икән? Бүген бергәләп шуны ачыкларбыз. Хәерле кич, дуслар! Татмус ТВда топ-клип. Студиядә мин, Лилия Хайруллина. Киттек! Тапшыруыбызның иң моңсу күңелсез мизгеле. Бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Әлеге клипны соңгы тапкыр карыйбыз. Игътибар экраннарга. Алсу йөзләреңә карап, алман диесем килә. Гомерлеккә син яраткан, ярың буласым килә. Гомерлеккә син яраткан, ярың буласым килә. Алмалына төптөрәк әйләнә, үзелеп яраткан ярлар язмышларда бәйләнә. Алмалына төптөрәк әйләнә, үзелеп яраткан ярлар язмышларда бәйләнә. Топ-клип тапшыруының премьерасын каршы алыгыз. Клипны ошатсагыз, тавышлар юлларга онытмагыз.
Алдагы резидентыбыз Динара Рәхимованың иң зур хыялы дөньядагы һәр кешенең бәхетле булуы. Сүз уңаеннан яшь җырчы күптән түгел хыял исемле җыр да яздырган. Минем җырларымның кабул була торган гадәте бар. Хыял җырында үзеңне табу һәм җирдәге бөтен кешенең бәхетле булуы турында сүз бара. Әлеге җырда чынга ашар дип ышанып калам дип сөйләде Динара. Без дә моңа ышанабыз. Хәзер сүзне сиңа бирәбез, Динара. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар гаиләдә хыяллар бер булырга тиеш. Шул очракта гына алар чынга аша дигән фикердә. Җырлы гаилә хәзерге көндә 2 кыз үстерә. Аларның иң зур хыялы да кызлары белән бәйле. Балаларның кеше булганын, үз тормышларын коруын күрәсе килә. Минемчә, шуннан да зур бәхет була алмый дип сөйләде Ләйлә Галиева. Кояшым син клибы хит парадыбыз баскычлары буйлап өскә үрмәләвен дәвам итә. Карыйбыз.
Bugün birek irte çıktı, Көңіл халәтімні ирекелеп. Син қойларда, қойсы тарафларда, Нозланасы келі біргелеп. Бір жылы наз күткен мезгіллерде, Сүрілі сихри назға көмілдім. Бөлешәсім келді сенің білән, Хисләрімдә сиңа йөгердім. Син дә минем жылы кояшым бит, Шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа Ватып бүген иртәдән үк, Парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем жылы кояшым бит, Шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа Ватып бүген иртәдән үк, Парлы нурлар үзем җыямын. Ихласыю шушы буладыр ул, Гомерліккә сеңмәс үрелмәс. Ике безгә насип уртак серләре, Башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, Нурлар тезә-тезә күңелгә. Ә сине соң нурлар иркәлиме, Нинди кояш синең күгеңдә. Син дә Минем жылы кояшым бит, Шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа Ватып бүген иртәдән үк, Парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем жылы кояшым бит, Шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа Ватып бүген иртәдән үк, Парлы нурлар үзем җыямын. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, Парлы нурлар үзем җыямын. Хыялсыз кеше канатсыз кош дип юкка гына әйтмиләр. Хыялы булган кеше иртәләрен күтәренке кәефтә тора, кичләрен дә елмаеп йокларга ята. Дуслар, әгәр сезнең хыялларыгыз берничә икән, димәк сез бәхетле кеше. Барыгызга да үз хыялларыгызның чынга ашуын телим. Ә хит парадыбыз алга таба дәвам итә. Киләсе клипны бергәләп карыйк. Игътибар экраннарга. Бүген сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туе. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли, ул бишапар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Әни фатихасы, бәхетегез ашкышы. Туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомер вәридегез, куеп иңнәргә. Парлы мәхәббәт гөлегез, тамыр җайсын тирәнгә.
Sizni qutlab gurli Urmishar par kugarshi Barli baxtlaringizga Ko'zlar tiya ko'rmasin Par bulbullarday sayrashib Yashaysiz umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Sihri dünyanın sıklandırgıç bakışı Yüreğimge bakıp tura Siyuğunuz yoktası Duyarlasın parlatırmış Mehabetin kızgısı Sürülmesin artıp dursun Siyuğunuz kışı Sizni kutlap gürli Uruşak bak kugarşı Barlı baxtlaringizga Ko'zlar tiya ko'rmasin Par bulbullarday sayrashib Yashaysiz umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Юк кирәкми дип җырлаучы Артур Салихов фикеренчә, кешенең хыялы бер генә була алмый. Хыяллар һәр вакыт чынга ашарга һәм үзгәреп торырга тиеш. Хәзерге вакытта минем төп хыялым зур концерт кую һәм гастрольләр белән йөрү. Мин аның чынга ашасын беләм һәм бу юнәлештә эшлим. Хыялның чынга ашуын көтеп ятырга гына түгел, үзеңә дә тырышырга кирәк дип сөйләде Артур. Җырчының клибы өчен 13-20 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Телең телгә бердә йокмый синең Сүзең сүзгә бердә ошамый Яратамын диеп пышылдыйсың Йөрәгем никтер ышанмый Юк кирәкми кабат янулар Юк кирәкми янә көйләр Хыянәтнең салкын учагында Янып бетте безнең сөюләр Юк кирәкми кабат янулар Юк кирәкми янә көйләр Хыянәтнең салкын учагында Янып бетте безнең сөюләр Бер сүз белән җимерелде барысы Бер селтәнү белән киселде Үткәннәрне бик тиз онытырда Гафу итәр барың дисеңме Юк кирәкми кабат янулар Юк кирәкми янә көйләр Хыянәтнең салкын учагында Янып бетте безнең сөюләр Юк кирәкми кабат янулар Юк кирәкми янә көйләр Хыянәтнең салкын учагында Янып бетте безнең сөюләр Телең телгә бердә йокмый синең Сүзең сүзгә бердә ошамый Яратамын диеп пышылдыйсың Йөрәгем никтер ышанмый Юк кирәкми кабат янулар Юк кирәкми янә көйләр Хыянәтнең салкын учагында Янып бетте безнең сөюләр Юк кирәкми кабат янулар Юк кирәкми янә көйләр Хыянәтнең
Xıyanətinin salqın uşağında yanıb bitdi bizning suyular. Xıyanətinin salqın uşağında yanıb bitdi bizning suyular. Yanıb bitdi bizning suyular. Aprel günü Qozonning Piramida konsertlar zalın Tatar muzikal teлеканалы TMTV premiyelerin topshiruv tantanasi g'irretecek. Әлеге масштаблы телевизион шоу быйыл 3-нче тапкыр бүтән татар эстрадасын бер урынга җыячак. Күңелле тантанага сезне дә чакырабыз. Ашыгыгыз, билетлар инде сатыда. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Kaderli balam, bar anay, terezeden күзіңді almıysan bit anayım, bar bir sek dışka çık, bar yakşı balam, bar. Bugün bizde gırlep tuy bara Matur üsteller kırılgan Dostuğanlar jıyıla Birbirine sirli gözleri Nurday balkı yüzleri Güngüllerin jilikini dire Eşi eşi sözleri Üstümesin parmengi birge bulsunlar İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Derdler biri baldak giyip kanatlanı kıştılar İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Derdler biri baldak giyip kanatlanı kıştılar Сөзім қай барады. Sıkkan edem. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы Йолдызларның балкуы Ике йөрәк парчалы Иртәнге таңнар атуы Бер-беренә серле күзләре Нурдай балкый йөзләре Күңелләренә җилкендерә Әши сүзләре Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар Ике йөрәк ике яр Икесе дә гаршыклар Дәрдәр биреп балдар киеп Канатланып очтылар Ике йөрәк ике яр Икесе дә гаршыклар Дәрдәр биреп балдар киеп Канатланып очтылар Дуслар туганнар шын күңелдән котлыйлар Тормышларында гел булсын ак юллар Шундый матурлар икесе дә гашыклар Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар Bilmesin pare мәңге бергә булсыннар Ике йөрәк ике яр Икесе дә гашыклар Дәрдәр биреп балдар киеп Канатланып очтылар Ике йөрәк ике яр Икесе дә гашыклар Дәрдәр биреп балдар киеп Канатланып очтылар Әгәр хыялыгыз сезгә көне-төне тынгылык бирми, һәр вакыт үзен искә төшереп тора икән, борчылмагыз. Сезгә киресенчә сөенергә кирәк.
Кайбер психологлар фикеренчә, хыяллар кешене уңышка китерә. Имеш, хыял ныграк борчыган саен, кеше аны чынга ашыру өчен тизрәк нәрсәдер эшли башлый. Кыскасы, хыял ниндидер дәрәҗәдә стимул ролен үти. Иманым Камил, алдагы резидентыбызның да хыяллары шактый, әмма алар турында икенче юлы сөйләшербез. Әлегә клипны карыйк. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай агалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Туган авыл, туган нигез кала, язмыш йөртә җирдә кешене. Сагынсаң да өем, саргайсаң да, бер кайтырмын әле көт мине. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар дуэтыннан Рамилнең хыялы кызганычка каршы чынга ашмый торган. Җырчының кире балачакка кайтасы килә. Балачакның иң зур хыялы улыгаю иде. Балалар бакчасында йокламый ятулар, эшкә барылу уйнаулар. Бигрәк ялгышканбыз инде. Менә хәзер кире кайтыр идем, булмый шул дип көлде Рамил. Сез ничектер, мин үзем Рамил белән килешәм. Тик үткән инде. Алга карап яшәргә кирәк. Алда безне Хайретдиновларның клибы көтә.
Менің де сахнеге шығасым келе. Бая инде. Мында былай да артисттар буарлы. Сенің білем бір хатын да тұра алмай. 99% хатын қыз менің білен булырга телей. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткән сүзіңнән нидер булды минем йөрәккә. Сахнеге çıkmadı. Үпкәләмә юка болым, әйтеп сайрыйсың тирәктә. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Gileli, kirek mi dimeli. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Gileli, kirek mi dimeli. Sin ulma turku sallağında İki bitin almada yana. Şayanda улы күңелеңә, мин дә гашык басына. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Gileli, kirek mi dimeli. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Gileli, kirek mi dimeli. Кирелlikte yok dinler bizge. Dik şulayda biz canım birge. Мәхәббәт барысын тигізли, бәхетле яшар biz гөмürge. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Gileli, kirek mi dimeli. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Gileli, kirek mi dimeli. Gileli, übüp yer alayım ele. Gileli, kirek mi dimeli. Kirek mi dimeli. Зира һәм Ризат Рамазановларның бер пәп итеп үпкәннән клибы TMTV Production тарафыннан төшерелгән. Эстраданың метрларына клиплар төшерә торган коллектив сине дә шәп клиплы итә ала. Моның өчен бары тик безгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. TMTV Production йолдызларга юл безнең белән. Şeyhəm qıymaqdan Bugün də sinə yıqqandan Qıymaq hissi uyatqan Canım deyimiz isimlərini Unutup biz köktəndən Günü bir şulay başlana Bir pəpitə dökkəndən Canım deyimiz isimlərini Unutup biz köktəndən Günü bir şulay başlana Bir pəpitə dökkəndən Hadi bizge senin bilen Var şatlıqны böleşu Күңелемә искән җилдә Ярамый шул беләсең Вактыяк бер шулларыңны Калдыр дисең көләсең Җаным дейбез исемнәрне Онытып без күптәннән
Bebekite dökkenden Canım değiliz isimlerini Anlatıp köktenden Günümüz şulay başlana Bebekite dökkenden Bägrim diýsen, jonum diýsen, Künde bir matur isim Seni sevip hem yaratıp Hiç doyup bulmayı diýsen Yazmışım bulagi deysen Sen özün miňa bölek Ömür yolundan atlarga Miňa barra seni kerek Canım değiliz isimlerini Unutup biz köktenden Günümüz şulay başlana Bir pepite dökkenden Canım değiliz isimlerini Unutup biz köktenden Günümüz şulay başlana Bir pepite dökkenden Günümüz şulay başlana Bir pepite dökkenden Элвин Грей буларак танылган Радик Юлъякшин бик хыялы егет. Ишеткән булсагыз, ул әле күптән түгел генә хыялларының берсен чынга ашырды. Үзенең видеоблогын ачты. Радик әлбәттә бу хыялы белән генә шикләнеп калмаячак. Бик тиздән тамашачларым тагын бер эксклюзив белән танышачак. Көтегез дип серле генә елмайды Радик. Без аның сюрпризын көтә торыйк һәм Роза клипы өчен тавышлар бирик. Dünyada senin güzel gülün
хыялы турында сорагач, Дамир Зиннатуллин 3 хыялын атады. Алар: җитәкче урынын алу, чит илгә бару һәм популяр булу. Дамир, булай эшләвеңне дәвам итсәң, җитәкче була аласың, популярлыгың да артып тора. Чит илгә дә юллар ябык түгел. Син иң мөһиме шәхси тормышың турында онытма. Чит илдә ял итүче популяр җитәкче янында үзенең мәхәббәте дә булырга тиеш бит. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Сагынмаган тоймый сагыш зарында, ләкин белмим мәхәббәтнең барында. Әлдә ярый җаным син бар янымда, яшем сиңа булган сөю хакына. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Топ клип хит парады резидентларының бер хыялы барыгызга да таныш. Хит парадыбызның иң югары урынына менеп җитү. Әлеге хыялда аларга сез ярдәм итә аласыз. 13-20 номерына яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар юлларга онытмагыз.
3 бала әнисе буларак Лилия Мулагалиеваның хыялы да балалар белән бәйле. Җырчының балаларының киләчәген күрәсе, аларның туйларында кунак булып утырасы, оныклар сөясе килә. Фатир алу, машина сату, альбом яздыру, барысы да шүп кенә. Иң мөһиме, бәхетле картлык насыйп булсын. Һәр әти-әни үз баласының кадерлесе булсын дип сөйләде Лилия. Без җырчы белән әлбәттә килешәбез. Һәм аның балаларда синең яшьлегең клибын бергәләп карыйбыз. Ниһаять, беренче эшлегебезгә дә килеп җиттек. Топ хит парадының 3нче урын хуҗасын каршы алабыз. Sağışlanma ömür uza diye Sen kaygırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye farklık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye farklık ütkeniga Bugününe şükür etip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kalbimge de işitirge yasın Hekke mengen digen sözlerini Her kimge de işitirge yasın Hekke mengen digen sözlerini Hayır bilen yıllar uza girsin Bәхетlerden kırsın her günün Yaşlık üttü bilmeyen neşengde Balalarda senin yaşlığın Yaşlık üttü bilmeyen neşengde Balalarda senin yaşlığın Balalarda senin yaşlığın Дуслар, яраткан клипларыгыз өчен 1320 номерына тавыш сүзен һәм клипның кодын язып тавышлар юллый аласыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Яраткан клипларыгызның язмышы сезнең кулда.
Хит парадыбызның көмеш медалиясендә белер вакыт җитте. Каршы алыгыз, 2нче урын. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем кара каршы утырып ешрак синең белән чәй эчәргә вакыт җитмәде күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде Дөнья кудым һаман эшкә чаптым аңа карап эшем бетмәде бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең эш балама яратуны бирдем кәй никтер сиңа вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде кичерәнкәй вакыт җитмәде
Яшерче Ли Шамсинаның хыяллары да яшьләрчә. Линың бүтән дөньяны урап чыгасы, үз лайнерын булдырасы һәм җырларын бар кешегә дә җиткерәсе килә. Җырчы кызыбызның хыяллары һичшиксез чынга аша. Әлегә Линың уйларымны белмисең клибын карыйбыз һәм тавышлар юлларга да онытмыйбыз. Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавышлар җыйган клипны игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче урын иясе. I wanna be mad. Do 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 do. Bu arada bir yaşıp geliysin Babasın türlü sebepler Nefretli kara büzükne özesin Bitin bulup değeri yeşiller Rencidir ya diyen uyum yok da Başka şarelekin koymuşsun Yüreğimde şişme gebe kurup Durgun kislerimle duymuşsun Yüreğimden dök dök iterim Tipkelerin niye sezimisin Yuvaldasın işte kimi bir Esin yıllarımda Yüreğimden döp döp iterim Tipkilerin niye sezimisin Yuvaldasın işte kimi bir Esin yıllarımda bilmisin Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм Ялгыз калдырырга ашык-машык Күңел ишекләрен мин япмыйм Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һич тә килми бир Ә син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һич тә килми бир Ә син уйларымны белмисең Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кер инде Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кер инде Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Инде күп сөйләдем кебек. Шуңа сүземне кыска тотам. Барлык хыялларыгызның чынга ашуын теләп, топ-клип тапшыруын бүгенгә төгәллибез. Сәгать дәвамында сезнең белән мин Лилия Хайруллина булдым. Сау булыгыз, дуслар. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.